Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Нәрсәгә безгә тагын бер кибет, шолулар йорт тәрәзәләре астында төзелеш башлануыннан канәгать түгел. Шолулар яңа ел бәйрәмнәреннән соң шампан шәрабы шешәләренә һәм чыршыларга икенче тормыш бүләк итә алачак. Тапшыру пунктлары кайда урнашыр? Татарстанда яшәүче 100 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалуда узган тәүлектә коронавирусның 11 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп 29 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 13095 очрагы теркәлде. Аларның 10678 терелгән, 20се узган тәүлектә. Татарстанда яшәүче 1100 кеше яңа коронавирус инфекциясына каршы прививка ясаткан. Бу хакта Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министры урынбасары Владимир Жаворонков хәбәр итте. Аларның яртысыннан артыгы 658 кеше медицина хезмәткәрләрен тәшкил итә. Шунысында искәртергә кирәк, шушы көннәрдә Татарстанга коронавирус инфекциясына каршы тагын 3000 доза вакцина кайтты. Шалыда әлеге вакытта медицина хезмәткәрләрен вакциналаштыру бара. Нәрсәгә безгә тагын бер кибет, әлеге сорауны төзелеш башлануга канәгатьсезлек белдергән 30-нчы комплекста эшләүчеләр бирә. Эш микрорайонда сәүдә нокталары артуында гына түгел, шаулар супермаркетна аларның тәрәзә янында ук пайда булыр дип борчыла. Объект кояшны каплаячак. Бүген төзүче һәм шәһәр хакимияте шәһәрдәшләребезнең фикерләрен тыңлады. Җыелышта безнең төшерү төркемендә булды. Кибет төзелеше 30-17 йортында яшәүчеләр һәм шәһәр хакимияте арасында каршылыкка нигез булды. Пятерочка, да зачем она эту пятерочку? Что у нас не могут здесь парк сделать, чтобы вот так вот шли, старушечки сели и здесь отдохнули. Никто этого не захотел сделать. Мы бы поддержали сами. Но это получается он вплотную будет стоять к дому. И деревья жалко, здесь только деревьев. Вот все посрубали, видите, все испортили. Төзелеш башланыр алдыннан халык өчен ачык тыңлаулар оештырылды. Әмма йорт яшәүчеләрнең ризалыгы буенча, йорт буенча җаваплы затны һәм төзүченең фикерләре туры килмәде. Первые публичные слушания у нас были, по-моему, летом. Вторые публичные слушания уже были вот накануне. Поэтому во всех СМИ было объявлено. Большинство были за, да? 70% здесь 100% за, но всегда есть люди, которые за, которые против. Это нормально. Они в сентябре обратились к нам. Мы сказали, что мы против. Я предупредила его. Они начали тут на меня и участковых, тут всех, и представители, все, что согласитесь. Я говорю, ну как согласиться? На первом этаже люди у нас света вообще не увидят. Автозавод районы башлыгы аңлатканча территория шәхси санала, шуңа күрә төзүче кибетне төзәргә хокуклы. Барлык документлар да килештерелгән. Шул исәптән җирле халыкны борчыган агачларны кисүдә заказчы әйләнә территорияны төзекләндерүне дә үз өстенә алды. Здесь бомжатник был полностью кусты, люди прямо жили, дом построили из этих каркасов. Жители попросили, здесь отсутствует тротуар до конца, они в нагрузку возьмут благоустройство тротуара. Вот здесь деревья спилены, есть разрешение комиссии, которая в администрации города заседает. Төзү расланганча төзелеш вакытында барлык закон нормалары үтәлгән. Супермаркеттан торак йортка кадәр ара 12 метрдан артык. Кибетне җәй башында ачарга планлаштыралар. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Машина йөртүчеләр игътибарына 30 декабрь көнне иртәнге 9-дан кичке 5-кә кадәр Шулман проспекты һәм Нариманов урамы киселешендәге светофор эшләмәячәк. Шул уңайдан машина йөртүчеләргә һәм җәяүлеләргә өстенлекле юл билгеләренә таянып эш итәргә киңәш ителә. Юлларда игътибарлы һәм сак булыгыз. Шыршыларны экологияга зыяны китермичә утилләштерергә. Шаулар яңа ел бәйрәмнәреннән соң ылыслау агачларны махсус мәйданчыкка тапшыра алачак. Автомобиле яки вакыты булмаган кешеләр табигатькә зыян салмыйча гына шыршыларны үз ишек алларында калдырала. Шәһәр халкы әле дә яңа ел гүзәлләрен сатып алуны дәвам итә. Быел аларның уртача бәясе 700 сумга тиңләшә. Шаулда яшел үсентеләрне кабул итү пункты кайда урнашачак, тулырак калдыгы материалда. Шолда яңа ел чыршыларын 23 сәүдә ноктасында сатып алырга мөмкин. Быел ихтыяҗ шактый артты дип билгеләп үтә сатучылар. Шулай да чыршыларның барысында шауларның фатирларында гына булмаячак.
После они пойдут на переработку, на всякие фермы, также для кормов и так далее, если же останется. Будет приезжать «Газель» и пойдут на переработку, то есть, как я и говорил, уже в питомники и так далее. Ни үшін тірі шыршыларға сұрау ортқан, қойбіреулер мұны пандемия білән бейли. Хотели живую купить. В этом году мы ни разу не ставили, но дети просят. Хотим попробовать. А почему именно живую? Ну, она придает такое новогоднее настроение, аромат во все квартиры. Поэтому дети ждут. Вот будем наряжать. Когда дети маленькие были, ставил, конечно. Живую? Живую. А куда потом ее девали? Ну, куда? Около дома обычно. Там собирают, же ходят потом. Her iş goldunda indi distelerçe yıllar devamında ağaçlarını жию майданчыклары бар. Шуннан соң аларны график буенча алып китәләр. Обязанности возложены на регионального оператора по обращению с твердыми коммунальными отходами ООО «Гринта» в лице исполнителя компании «Чистая планета». После завершения новогодних праздников от лица организации, отвечающей за содержание придомовой территории жилых домов УК «Жилстрой», убедительно просим жителей складировать елки в местах, доступных для дальнейшего вывоза. Шыршыны эшкәртүгә мустакил рәвештә дә алып килергә була. Аларны 29-63 йорты адресы буенча кабул итәчәкләр. Деревья, елки будут направляться на измельчение через наш шредер. В дальнейшем мы будем отправлять его на отопление на наш котельную. Также животноводческие хозяйства могут обратиться в наш адрес, потому что данный продукт является очень высокопитательным и легко усвояемым для наших животных. Яңа ел символы шыршы гына түгел, шампан шәрәбедә кечкенә генә кагаз кисәгенә теләк язып, аны яндырып бокалга салсагыз, ул һичшиксез чынга ашачак дип санала. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезне якынлашып килүче яңа еллар белән котлыйм. Исән сау булыгыз. Компания «Татагрегат» осуществляет ремонт и балансировку любых карданных валов. Телефон в Челнах 21 13 15. «Татагрегат» – надежное решение. 5 января. ДК «КамАЗ». Новогодняя сказка. Волшебный ларец Деда Мороза. 54 34 45. Выгодно вложите свои сбережения в КПКГ «Госзайм». Ставка в честь дня рождения КПКГ «Госзайм» 8,5% годовых. Новый город 107. Вы мечтали? Мы создали! В магазине «Светофор» перед Боровецким мостом еженедельно сырная среда. Только по средам все сыры по 299 рублей. «Светофор».